Хынари бәйрәмнәр уңайынан Зәй хәрби комиссарияты хезмәткәрләре котлаулар кабул итә. Бәйрәм 1918 елдан билгеләп үтелә. 100 еллык тарихында алар дәүләтнең оборона сәләтен ныгытуга юнәлдерелгән мөһим бурычларны үтәделәр һәм үтиләр. Быел аңа 106 ел тулды. Шул уңайдан Зәй хәрби комиссариятында район башлыгы катнашында тантаналы чара узды. Әлеге тармакның бүгенге көндә тоткан ролен, яхшы эш нәтиҗәсе күрсәтүен район башлыгы да билгеләп үтте. Отмечая этот профессиональный праздник, работники военных комиссариатов достойны высочайших похвал за успехи в деле военно-патриотического воспитания молодого поколения и развития идеи защиты Отечества как неотъемлемого долга и обязанности каждого гражданина Российской Федерации. Всем, кто участвует в нашей работе, огромное спасибо. Всем крепкого здоровья, успехов в работе. Мирного неба над головой. Бер төркем хезмәткәрләргә район башлыгының башкарма комитет җитәкчесенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.